Сәлем дуслар, тағын бір атна узып та китте. Димәк, Майдан каналында лайыклы хит тапшыруы. Келесі бір сәгать вакытны шәп итеп уздырырбыз. Әзір булсагыз, башлыйбыз. Бүген сезнең белән мин, Дамин. 10 катнашучы, 10 җыр. Әмма бар итик бер генә җиңүче. Аның кем булуын сез хәл итәсез. Безнең хит парадта үзегезгә ошаган җыр өчен тавыш бирергә ашыгыгыз, дуслар. Моның өчен Майдан каналының ВКонтактедагы рәсми төркеменә рәхим итегез. Сезнең уйлаганыгыз бармы икән? Иң бәхетле көнегез кайчан булды? Һәр туган көн бәхет дияр күпләр. Килешәм, әмма һәр кешенең күңелендә онытылмас хисләр калдырган бер көне була. Һәм бүген җырчылар белән шул хакта сөйләшербез. Аңа кадәр сезнең өчен шәп мәгълүмат. Майдан каналы тамашачыларны сөендерүен дәвам итә. Без сезне чираттагы концертыбызга чакырабыз. Музыкаль тәнәфестә сез яраткан җырчылар кабат бер сәхнәгә җыела. Укытучылар көненә багышланган концертта бергәләп мәктәп елларын искә алырбыз, җырлашып утырырбыз. 6 октябрь Казанның Сәйдәш мәдәният үзәгенә рәхим итегез. Көтеп калабыз. Лилия Хайруллинаның иң бәхетле көне берәү генә түгел, ә 4 булган. Сүзнең нәрсә турында икәнен аңлагансыздыр. 4 бала әнисе иң бәхетле дип әни булган көннәрен саный. Институтны тәмамлап, диплом алу, төрле иҗади премияларга ия булу, сольный концертлар кую барысы да мөһим һәм шатлыклы вакыйга әлбәттә. Әмма балалар туган көн йөрәктә аерым урын алып тора, дип сөйләде Лилия Хайруллина. Җырчы лайыклы хитта «Җылы» дип аталган клибы белән катнаша. Бу җыр көз айларына аеруча да туры килеп тора кебек. Тәрәзәмә килде, ой шәүләсе булып, күбәләктәй уйна керфегемә кунып. Алларыма чыкты, кояш нуры булып, җылыт йөрәгемне, йөрәгеңә куеп. Җылыт әле йөрәгемне, йөрәгемне җылыт салкын бит. Онтлар иткән сөю учагыбыз, көлгә калып янып беткән бит. Җылыт әле йөрәгемне, йөрәгемне җылыт салкын бит. Онтлар иткән сөю учагыбыз, көлгә калып янып беткән бит. Көтмәгәндә килде, җил давылдай кубып, син каршыма йөгер кулларыңны сузып. Күк йөземне каплап алган кара болыт, ни калдың син йөрәгемдә яра булып. Җылыт әле йөрәгемне, йөрәгемне җылыт салкын бит. Онтлар иткән сөю учагыбыз, көлгә калып янып беткән бит. Җылыт әле йөрәгемне, йөрәгемне җылыт салкын бит. Онтлар иткән сөю учагыбыз, көлгә калып янып беткән бит.
Жылытали йөрәгемне жылыт салкын бит онтлар иткән сөю учагыбыз көлгә калып янып беткән бит жылыт әле йөрәгемне жылыт салкын бит онтлар иткән сөю учагыбыз көлгә калып янып беткән бит Иң бәхетлесе беренче тапкыр зур сәхнәгә чыккан көнем, дип уртаклашты Артур Мингажев. Татарстанның атказанган артисты мәктәп елларында музыка мәктәбенә йөргән. Анда алар егетләр белән альянс дип аталган төркем оештыралар. Ул елларда вокаль-инструменталь ансамбльләр модада иде. Беренче чыгышыбыз 8 март уңаеннан мәктәптә булды. Ул көнне кичергән хисләр һаман хәтердә, дип сөйләде Артур Мингажев. Безнең хит-парадта ул «Өзлеп сөймә мине» җыры белән катнаша. Игътибар экранга. Özlep süymə minni, özlep süymə indi, oylap yürüp minni, yalğız qalma indi. Yaratmauları seni mümkün tügül dedin. Yaulap aldı şu suyu benim yürekni dedin. Cevaplar bire almayman senin saf hislerinden. Gazaplar gına kalmasın yakınlı yüreğinden. Özlep süymə minni, özlep süymə indi, oylap yürüp minni, yalğız qalma indi. Özlep süymə minni, özlep süymə indi, oylap yürüp minni, yalğız qalma indi. Öşratırsınız diyeng Min bit başkanım yarın Neşe yıl boyu indi Min bit yaratam onu Dürüst anla sen mine Mehabet uyum tuğen Aldıysam kelmesine Ernune bulan kuğen Özlep süymə minni, özlep süymə indi, oylap yürüp minni, yalğız qalma indi. Özlep süymə minni, özlep süymə indi, oylap yürüp minni, yalğız qalma indi. Özlep süymə minni, özlep süymə indi, oylap yürüp minni, yalğız qalma indi. Özlep süymə minni, özlep süymə indi, oylap yürüp minni, yalğız qalma indi.
сау сәламәт бала таба алу ул зур бәхет. Балаларым туган көннәр иң бәхетлеләре. Мондый җавапны без 3 малай әнисе Гүзәл Идрисовадан ишеттек. Шулай ук иҗади проектларны тормышка ашырган, мактаулы исемнәр алган әти-әниле көннәр иң бәхетлеләре дигән фикердә җырчы. Безнең хит-парадта Гүзәл Идрисова һәм Илназ Бах «Син кирәк» дип аталган клиплары белән катнаша. Җырлы гаилә әйтүенчә, гаилә белән бергә уздырган көннәрне алар һәр вакыт көтеп алалар. «Син кирәк» клипында аларның шундый бер көне сурәтләнә. Карагыз әле, ничек күңелле яши алар. Шын булса, гомергә бер була. Син минем нәкъ шундый җан кисәк. Син минем бәхетем, бәхетле һәр көнем. Син кирәк, син кирәк, син кирәк. Син кирәк һәр сәгать, син кирәк һәр минут. Син кирәк һәр вакыт җаныма. Син кирәк һәр мизгел, син кирәк шуны бел. Мин синсез бер ялгыз җан гына. Син кирәк һәр сәгать, син кирәк һәр минут. Син кирәк һәр вакыт җаныма. Син кирәк һәр мизгел, син кирәк шуны бел. Мин синсез бер ялгыз җан гына. Сулаган һавадай син кирәк миңа. Мин синсез бер ялгыз җан гына. Син кирәк шуны бел, син кирәк һәр мизгел. Мин синсез сагышлы җыр гына. Син кирәк һәр сәгать, син кирәк һәр минут. Син кирәк һәр вакыт җаныма. Син кирәк һәр мизгел, син кирәк шуны бел. Мин синсез бер ялгыз җан гына. Син кирәк һәр сәгать, син кирәк һәр минут. Син кирәк һәр вакыт җаныма. Син кирәк һәр мизгел, син кирәк шуны бел. Мин синсез бер ялгыз җан гына. Син кирәк һәр вакыт, син кирәк һәр кайда. Син кирәк һәр сәгать, һәр минут. Минутлар кайчакта сәгатьтәй тоелса, шул чакта син генә юк та юк. Син кирәк һәр сәгать, син кирәк һәр минут. Син кирәк һәр вакыт җаныма. Син кирәк һәр мизгел, син кирәк шуны бел. Мин синсез бер ялгыз җан гына. Син кирәк һәр сәгать, син кирәк һәр минут. Син кирәк һәр вакыт җаныма. Син кирәк һәр мизгел, син кирәк шуны бел. Мин синсез бер ялгыз җан гына. Син кирәк, син кирәк, син кирәк шуны бел. Мин синсез бер ялгыз җан гына. Мин синсез бер ялгыз җан гына. Сез лайыклы хит тапшыруын карыйсыз. Без дәвам итәбез. Студиябызга кунагыбыз да килеп җитте. Каршы алыгыз популяр җырчы, Мәйдан каналының якын дусты Дилә Нигъматуллина. Дилә, сәлам. Сәлам, Данил. Сәлам, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз. Дилә, син яңа проектлардан курыкмыйсың. Синең һәр вакыт яңалыкларың күп. Күптән түгел син кавер төркеменең продюсеры булдың. Шушы проект турында сөйләп кит әле безгә. Идеясы ничек туды? Гомумән бу проектка килгәндә, мин инде чынлап та үземне бу кавер төркеменнән продюсер дип йөртәм, әмма ләкин без күбрәк инде кавер төркеменең, ялкын кавер төркеменең солистының Илдар белән шундый дустана мөнәсәбәтләрдә. Мин аларга ярдәм итәм күбрәк инде.
үзләрен күрсәтергә, һәм инде үземнең тәҗрибәмне кулланам. Егетләр, Аллага шөкер, менә без инде презентациясе булган инде былтыр 17 декабрьдә. Безнең инде хәзер составта бераз үзгәрде, без көчәйдек. Һәм безгә әле бер ел да юк, әмма ләкин кавер төркем инде бик күп җирләрдә чыгыш ясады. Ул инде күбрәк төрле чаралар, мәҗлесләр, әмма ләкин инде без зур площадкаларда да чыгыш ясадык. Менә күптән түгел әле шәһәр көненә Әгерҗегә барып кайттык. Мин үземнең бу проект белән бик горурланам. Егетләр бик шәп чыгыш ясыйлар, алар искиткеч һәм аларның киләчәкләре бик зур дип уйлыйм. Әле безнең бергә дә киләчәктә бик зур планнар бар. Бергә дә Алла бирсә, әле без эшләячәкбез киләчәктә. Дилә, үзеңнең иҗатында нинди яңалыклар бар? Яңа җырлар, клиплар әзерлисеңме? Әйе, әлбәттә инде иҗат кешеләре алар гел инде эзләнүдә, гел яңа җырлар, яңа клиплар эшләп торабыз. Әле менә 3 җыр өстендә эшлим һәм шундый проект өстендә эшлибез без. Мин үземнең элеккеге популяр булган җырларымны яңартам. Яңа сулыш кертеп җибәрәм, төрле аранжировкалар аша, стиль аша, хәтта стильләрен үзгәртеп, ул җырга яңа сулыш кертеп җибәрмәкче булабыз. Чөнки инде менә 2005 елда минем беренче сольный концерт булып узган иде Камал театрында. 2025 елда мин ниндидер бер нәтиҗә эшләп, инде 20 ел узды менә шул концерттан. Без кичкенә генә шундый бер юбилей эшләп алмакчы булабыз. Һәм менә шул концертка без бик ныклап әле әзерләнәбез. Дилә, бүген без хит-парадта кешеләрнең иң бәхетле көннәре турында сөйләшәбез. Синең андый көнең кайсы иде һәм ни өчен? Минем иң бәхетле көн мөгаен ул әни булган көндер дип уйлыйм. Һәр хатын-кыз өчен ул иң бәхетле көннәрнең берсе. Һәм бу көнне мин гел сагынып искә төшерәм. Беренче менә нәни баланы кулга алган көн. Бүгенге көндә дә минем иң бәхетле көн булып тора. Рәхмәт, Дилә, сиңа уңышлар телибез. Рәхмәт сезгә чакырганыгыз өчен. Рәхмәт Майдан телеканалына. Без бик яратабыз сезне. Рәхмәт. Бәхет вәгъдә итеп тагын язымыш, чакырасын ерак сәфәрләргә. Каршыга ачы җилләр исә дә, рәхәт кайтуы туган җирләргә. Ялтырап ята көзге юллар, борылыр кайларга җитер. Unutmagыз дуслар, туганнар, узак кайтмый торсам китеп. Ялтырап ята көзге юллар, борылыр кайларга җитер. Unutmagыз дуслар, туганнар, узак кайтмый торсам китеп. Бер сүз әйтмә күңеле тулган чагым, калдырып китәмен тагын сезне. Изге үйтик, изге ният белән, дусларым озатыр өчен мине. Ялтырап ята көзге юллар, борылыр кайларга җитер. Unutmagыз дуслар, туганнар, узак кайтмый торсам китеп.
Рифат Хуснияров әйтүенчә, аның иң бәхетле көне шушы дөньяга туган көн. Ул көн миңа матур дөньяны бүләк иткән. Үз туган көнен яратмаган кеше юктыр ул, дип сөйләде Рифат. Башкаручы фикеренчә, һәр көнне бәхетле итү кешенең үзеннән тора. Бары тик дөньяны ярату һәм зур теләк кенә кирәк, ди ул. Сүз уңайнан Рифатның туган көне 1 апрельдә. Котларга онытмагыз. Ә безнең хит-парадта ул «Кавышырга кабат» дип аталган клипы белән катнаша. Şuraşularını doğan köpten yazmış ayırğanğa Köpne günler ötken Sağındım susadım bir damşı suyuge Yarattım dip nişik deşirge Uzgertirge de sın tugel uze bizde ele uzgermedik derge Berni durmay kavuşurga qabat bizga berni durmay Bizgilar aldaligil ko'zlar aldamay Yillarga da qaramay kavuşurga qabat bizga berni durmay Bizga berni durmay kavuşurga qabat bizga Bizde ele özgermedik berde Berni durmay kavuşurga qabat bizga berni durmay Bizgilar aldaligil ko'zlar aldamay Yillarga da qaramay kavuşurga qabat bizga berni durmay Kavuşurga qabat bizga durmay Bizga berni durmay Kavuşurga qabat bizga Bizga berni durmay Kavuşurga qabat bizga Әни кеше буларак, Алсу Әбелханова иң бәхетле көне дип шулай ук балалары туган көннәрне атады. Минемчә бу һәр әнинең шулай. Беренче бала туган көн айруча истә кала. Ул көнне шиксез бәхетле булганым әле дә хәтердә, диде җырчы. Алсу әйтүенчә, улын беренче тапкыр кулына алгач, ул әле тагын бер тапкыр әни булачакмын дип сүз үз-үзенә биргән.
Һәм шулай килеп чыга да. Хәзер Алсу Әбелханова 2 малай әнисе. Лайыклы хитта җырчы Татарин Барин клибы белән катнаша. Кердің хыялыма, теңләдем ярыма, нишекләр синсез яшәргә. Биектән күзлисең, йолдызлар чүплисең, вакыттыр җиргә төшәргә. Где ты, мой татарский парень, сөю тулган җаныма? Где ты, мой татарин барин, ошамын янарыңа? Кайдан сине табыйм, әзер сыйлар табын, оч пычмаклы кайнар чәйым. Кеше янарыма, күмәм назларыма, тап син кавышуның жайын. Где ты, мой татарский парень, сөю тулган җаныма? Где ты, мой татарин барин, ошамын янарыңа? Где ты, мой татарский парень, сөю тулган җаныма? Где ты, мой татарин барин, ошамын янарыңа? Иң бәхетле көн турында сорагач, Винарис Илигетнең җавабы кыска булды. Минем өчен һәр көн иң бәхетлесе, диде ул. Иртән уяну, сәламәт булу, яраткан эшеңә бару, дусларың белән очрашу, өйдә яраткан кешең көтү, моннан да зуррак бәхет була аламы, диде Винарис. Татарстанның атказанган артисты Жүләр Чаклар җыры белән катнаша. Әйдәгез бергәләп тыңлыйбыз. Бар иде бит шундый чаклар, яшидек, жүләр идек. Әйдә утка кер дисәләр, утка да керә идек. Апал яшьтәге елларлар кирегә аксайды. Эх, яшь чаклар, жүләр чаклар, әйләнеп кайтсайды. Апал яшьтәге елларлар кирегә аксайды. Эх, яшь чаклар, жүләр чаклар, әйләнеп кайтсайды. Узганы киткән икән яшьлек, күрмичә дә калганымы? Шул яшьлекнең иртәсендә нишләп икән каламадым? Апаны яшьлек еллар
Хит парадны Гөлназ Салахова дәвам итә. Ул тапшыруда Елмай дип аталган җырына клип белән катнаша. Гөлназның да тормыш фәлсәфәсе бик гади булып чыкты. Минем һәр көнем бәхетле. Якыннарым янымда. Иҗатымны тамашачыларга тәкъдим итә алам. Тормышның ямен күрә белсәң, бәхетне эзләп йөрисе юк. Гөлназ Салахованың бу сүзләре белән мин дә килешәм. Тылсымға теңләдем дә ул хисләрне, бергә үткән айлы кичләрне. Нишәдек соң ярсу күңелне, бәйли дә куя ул безне. Елмай, елмай, кара да йөземә, йөземә елмай. Бу җиһанда безгенә, шаян сеземә, яме түзгенә, әюкәлигенә күрмә. Елмай, елмай, кара да йөземә, йөземә елмай. Бу җиһанда безгенә, шаян сеземә, яме түзгенә, әюкәлигенә күрмә. Очып бергә хыялның күкләренә, төшенеп сөю сүрләренә. Языклар куй исемнәрне, рәхәбәтнең күперенә. Елмай, елмай, кара да йөземә, йөземә елмай. Бу җиһанда безгенә, шаян сеземә, яме түзгенә, әюкәлигенә күрмә. Елмай, елмай, кара да йөземә, йөземә елмай. Бу җиһанда безгенә, шаян сеземә, яме түзгенә, әюкәлигенә күрмә. Күренми торган җепләр белән әйдә, бәйләп куябыз йөрәкләрне. Якты булган йолдызларга әйтербез соң теләкләрне. Елмай, елмай, кара да йөземә, йөземә елмай. Бу җиһанда безгенә, шаян сеземә, яме түзгенә, әюкәлигенә күрмә. Елмай, елмай, кара да йөземә, йөземә елмай. Бу җиһанда безгенә, шаян сеземә, яме түзгенә, әюкәлигенә күрмә. Лайыклы хит тапшыру дәвам итәбез. Студия безгә чираттагы кунакларыбыз килеп тә җитте. Популяр иҗади гаилә безнең хит парадның катнашучылары Зинира һәм Резат Рамазановлар. Исәннәрмесез. Ассаламу алейкум. Эстрадада яңа сезон башланып та китте. Аңа нинди планнар белән кирдегез? Планнар зурдан зур деген. Планнар зурдан, дөресен әйткәндә, майның берсеннән бирле без инде әзерләндек. Яңа программа, хәзер бит инде бүгенге көндә татар шоу бизнесында дип әйтгәндә Бик көчле булырга кирәк. Бик көчле булырга кирәк. Күп клиплар төшерергә, шул ук төрле соцсетьләргә, төрле видеолар, концертның башын кирәк, дөресен әйткәндә костюмнар, җырлар, яңадан яңа аппаратура. Шуңа күрә тамашачыларыбыз, инде яраткан тамашачыларыбыз концертларыбызда көтеп калабыз. Барсын да күрерсез, әзрәк сердә булып калсын. Әйе. Сез гастрольләрдә иң күп йөри торган артистларның берсе. Гел юлда йөрү җиңел эш түгел ул. Ничек бирелә сезгә артист тормышы? Һәр эшнең үз авырлыгы, беркемгә дә җиңел түгел. Без кайда юк шунда рәхәт диләр. Ничесен инде яраткан эшебез, яраткан тамашачыларыбыз, бик көтеп алабыз концертларыбызны, зарыгып.
һәм инде ашкынып барабыз. Иң мөһиме тамашачыларыбыз килсен, концертларыбыз булсын, илләребез тыныч булсын, күкләребез аяз булсын. Калганы инде түзерлеге нәтиҗә. Залда тамашачылар күп торганда, тулы зал булганда, аның инде бер авыру юк. Аллага шөкер, менә балаларыбыз, кызыбыз китте укырга, улыбыз балалар бакчасына йөри. Минем инде әни менә карап тора, хәзер авылдан тиздән килә, бәбиләрне дип әйтик, инде күңелебез тыныч. Иң мөһиме балалар авыртмыйча, тигезлектә матур иттереп яшәргә ясын. Бергә булыйк. Шулай. Сез хит-парадта бер мизгел дигән җыр белән катнашасыз. Нәкъ шулай. Бу җырның тарихын беләсе килә. Аның идеясы ничек туды? Безнең интерестән дә җырларга килгәндә, менә композиторыбыз Айдар абый Тимербаев дип әйтик инде, безнең продюсерыбыз, башка композиторлар дип әйтик инде. Иҗатның башыннан ук, мәсәлән, шул ук хыянәт, шул ук нахак сүз, шушындый җырлар безгә Айдар абый тәкъдим иткәч, тыңлаучылар дагын безгә концерттан соң кереп, менә минем язмышым шушындыйрак, менә шушындый язмышы кешеләрдәгем бар, шушындыйрак җыр җырлый алмассыз микән дип безгә мөрәҗәгать итәләр. Бу җырның тарихына килгәндә, безгә инде социаль челтәрләр хат килеп төште, Башкортстаннан шушындый гаилә, менә минем күршеләрем, клипның сюжетында кебек инде шушындый гаиләләргә багышлап бер җыр җырлый алмассыз микән? Сездән дә бу мондый җырны дип әйтик инде, урысча әйтмешли шушы теманы күтәреп халыкка җиткезүче булмас дигәч, безнең үзебез дә күңелләр күтәреп китеп, Кызыксынып киттек. Айдар абыйга әйттек, Айдар абый инде Сания апа Әхмәтҗанова сүзләрен язып, менә без бу җырны яздырып, клипын төшереп, Аллага шөкер, Мәйдан телеканалына бирдек дип әйтик инде. Һәм инде менә Мәйдан каналын караучылар безгә инде язалар, төрле социаль челтәрләрдә җибәрәләр, менә Мәйдан каналын сезне карадык, хит-парадны карыйбыз дип. Безгә инде бу бәя безнең өчен бик зур рәхмәт сезгә, хөрмәтле телевизор караучылар. Килүегез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Уңышлар. Үзегезгә бик зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, бик зур рәхмәт сезгә. Безнең иҗатыбыз белән кызыксынганыгыз өчен, безнең белән булганыгыз өчен. Без әйтеп килгәнчә, телевидение белән радио ул тамашачы арасында, артистлар арасында күпер. Шушы күперебезне кубысын, Мәйдан каналын карагыз, лаеклы хитта бергә булыйк. Ни булды тидеме як күзләр, ни кинәт суынды аралар, төннәрен мендәргә капланып, әти дип үкседе балалар. Никахлы парларның бәхетен ник ятлар кайырып алалар. Әтисе, әнисе бар килеш, сабыйлар ник ятим калалар. Сөекле гаиләңне ташладың, саташкан хисләрен кушканга, бер мизгел эчендә әйләндең, сөекле кешедән дошманыга. Сөекле гаиләңне ташладың, саташкан хисләрен кушканга, бер мизгел эчендә әйләндең, сөекле кешедән дошманыга. Йөрәктән йөрәккә юлларны тиз генә оныту икеле, башканың баласы башыннан сыйпыйсың уч иткән шикелле. Күңелнең ярасы капланыр, акланыр сәбәпләр табылса, кирегә сукмаклар булмас бит, сөюнең бикләре ябылса. Сөекле гаиләңне ташладың, саташкан хисләрен кушканга, бер мизгел эчендә әйләндең, сөекле кешедән дошманыга. Сөекле гаиләңне ташладың, саташкан хисләрен кушканга, бер мизгел эчендә әйләндең, сөекле кешедән дошманыга. Ни булды тидеме як күзләр, ни кинәт суынды аралар, төннәрен мендәргә
ана әти дип үкседе балалар. Никахлы парварның бәхетен никятлар кайырып алалар. Әтисе, әнисе бар килеш, сабыйлар ник ятим калалар. Сөекле гаиләңне ташладың, саташкан хисләрең кушканга. Бер мизгел эчендә әйләндең, сөекле кешедән дошманга. Сөекле гаиләңне ташладың, саташкан хисләрең кушканга. Бер мизгел эчендә әйләндең, сөекле кешедән дошманга. Бер мизгел эчендә әйләндең, сөекле кешедән дошманга. Юлия Гарифуллина үз тормышындагы ике бәхетле көне атады. Беренчесе әлбәттә аның әни булган кызы туган көн. Икенчесе исә Нью-Йорктагы иң затлы концерт залы Карнеги холлда татарча җыр башкарган көне. Сезнең сорауны ишеткәч, менә шушы ике көн исемә төште. Уйлап карасаң, гап-гади көн дә бәхетле була ала, диде Юлия. Безнең хит-парадта җырчы туган яклы балачагым клипы белән катнаша. Әйдәгез, карыйбыз. Уйларда сине туган як, җырларда сине туган як. Төшләргә керәсең, хисләргә төшәсең, туган яклы балачак. Туган яклы чагым, ынтылмас елларым, җуелмый сакланган татлы хәтирә. Яшәсәм дә читтә, син һәр вакыт истә, туган яклы вакыт күңелдә. Күңелдә син һәр вакыт, йөрәктә син һәр вакыт. Ширемендә йөгреп, бәхетләргә күмелеп, үстем сине яратып. Туган яклы чагым, ынтылмас елларым, җуелмый сакланган татлы хәтирә. Яшәсәм дә читтә, син һәр вакыт истә, туган яклы вакыт күңелдә. Туган яклы чагым, ынтылмас елларым, җуелмый сакланган татлы хәтирә. Яшәсәм дә читтә, син һәр вакыт истә, туган яклы вакыт күңелдә. Бик кадерле туган як, төп нигезле туган як. Шишмәле юлларың, болынар кырларың, ни бар синнән якынрак. Туган яклы чагым, ынтылмас елларым, җуелмый сакланган татлы хәтирә. Яшәсәм дә читтә, син һәр вакыт истә, туган яклы вакыт күңелдә. Туган яклы чагым,
Лайыклы хит тапшыруын дәвам итәбез. Чираттагы кунакларны Мәйдан каналын яратып караучыларга тәкъдим итеп тә торасы юктыр. Каршы алыгыз Мәйдан телеканалы алып баручылары Ринат Галиәскәр, Венера Аитова һәм Илгиз Шәкүров. Сәламнар. Сәлам, Данил. Сәлам, Данил. Сәлам, Данил. Исәнмесез, телевизор караучы дусларыбыз. Егетләр, Венера, сез 6 октябрьдә Мәйдан каналы оештырган музыкаль тәнәфес концертын алып барачаксыз. Шушы проект турында сөйләп китегез әле. Нинди концерт булачак ул? Тамашачының нәрсәләр көтә? Венера башсыңмы? Ең элек, әлбәттә, Данил әйтеп китәргә кирәктер, безнең проектыбызның идея авторын ул да булса, безнең җитәкчебез Диана Рухатовна. Әлеге концертны инде 3нче ел рәттән уздырабыз һәм бу инде шундый матур бер традициягә әверелеп китте, шулай бит, егетләр. Көз башында без менә шулай итеп октябрь аенда очрашабыз һәм безнең мөгаллимнәребезне, укытучыларыбызны зурлыйбыз, аларга тон җырлыйбыз, чөнки ул бит безнең киләчәгебезне, якты киләчәгебезне булдыручы шәхесләр. Дөрестән дә әлеге матур чара күркәм традициягә әйләнеп китте. Традицияларның төрләре була, ә бу чын мәгънәсендә матур традиция. Өлкәннәрне, укытучыларны һәм инде барлык мөгаллимнәрне бер залга җыеп, туплап аларга хөрмәт күрсәтү, әле моңарчы тарихта күренгән тамаша түгел, миңа калса. Шулай бит? Һәм инде уйлап карасаң, шул космонавт булсын, ул ашарга пешерүче булсын, хәтта укытучыларның үзләренең дә кайчандыр укытучылары булган. Шуңа күрә без бу һөнәрияләрен шулай зурларга булдык. Әйтегез әле, концертта кемнәр катнашачак? Мәйдан каналының концертлары составның шундый көчле, саллы булуы белән аерылып тора инде ул. Әйтеп китәргә кирәк һәм башларга кирәктер. Үзләре остаз булган безнең артистларыбыздан, ул да булса инде Венера Хатымныганиева, шулай Кайдар абый безнең Фәйз Рахманов. Һәм инде әле тагын башка бик күп яшь йолдызлар алар турында. Өлкән остазларны гына телгә алып китү аз булыр шикелле. Әйдәгез, яшьләрне дә әйтеп киттек. Алар да бит остазлар, шул ук Ильвина, шул ук Лилия Хайруллина, Рәсим Низамов, Рөстәм Асаев, алар да үзләренә күрә остаз һәм инде кайсы бирләре балаларга шулай ук белем бирүче кешеләр бүгенге көндә. Татар эстрадасының якты йолдызлары, мин уйлыйм, һәр тамашачы үзенә ошаган көйне, җырны ишетә алачак, яраткан җырчысын һичшиксез монда күрә алачак. Һәм инде менә шушы без телгә алган артистлардан тыш тагын бер кешене әйтеп китмичә һич булмый. Мин яны махсус шулай әйтмичә калдырдым сез санаган вакыт артистларны. Ул да булса Миңгол әфәнде Галиев булачак. Егетләр, әле бит менә без йолдызларны гына әйтеп киттек. Гадәттә аерып әйтәсе килә, Мәйдан телеканалы концертларында тамашачысы да үзгә була. Сез моны сизәсезме? Алар аеруча җылы кабул итәләр. Шул дәрәҗәдә эмоциональ, җылы концертлар уза. Иманым Камил, әлеге концертта нәкъ шундый булачак. Белүемчә, бу инде сезнең беренче концерт түгел. Ничек сезгә бергәләп эшләү? Егетләр, әйдәгез, сөйләгез, бөтен дөресен сөйләгез, әйдәгез тамашачыларыбызга. Илгиз. Мин алдан ук дөресен әйтәм, мин шул кадәр таләпчән кеше. Егетләр, сез җыйнада килешәсез белән. Әмма мин егетләр белән эшләү турында әйтә алам. Миңа алар белән һәр вакытта җиңел, бер дулкында эшлибез төсле. Егетләр, сез ничек уйлыйсыз? Илгиз әйтсен, аннан мин әйтәм. Ул бит инде шулай булырга тиеш, бер кеше шулай җитәкләп, алдан йөртергә тиеш һәм гадәттә ул шулай хатын-кызлар була инде безнең Венерада шулайрак. Һәм инде Ринат белән Венера, алар икесе бергә алданрак эшли башладылар. Мин инде аларга соңрак килеп кушылдым. Аларга ничектер, ләкин минем үземә бик уңайлы, бик рәхәт дип әйтик инде, тәҗрибә алам алардан һәм инде без шулай бер-беребезне тулыландырабыз, миңа калса, һәм инде кадр артында безгә ничек күңелле, миңа калса, тамашачылар алдына чыккач та, менә камералар каршында торганда да безгә шулай ук күңелле. Бергәләшеп эшләү менә шундый ритмда бара безнең инде һәрберебезнең алдан ук рольләре бүленгән. Һәрберебез тормыштан инде, экранда да нәкъ менә шундыйбыз. Әңгәмә өчен бик зур рәхмәт сезгә. Һәм 6 октябрьдә музыкаль тәнәфес концертында күрешербез, алайса. Чакыруы өчен Данил әфәнде бик зур рәхмәт сезгә. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең барчагызны да көтеп алабыз 6 октябрь көнне бик күркәм концерт тамашага. Кичке сәгать 5-тә Сәйдәш мәдәният үзәгендә күрешербез. Әйе, билетлар әле бар безнең белүебезчә. Инде без дә сезне көтәбез, сез яраткан җырчылар да сезне көтә. Күрешербез. Матур җырлар тыңладык, клиплар карадык, бәхетле көннең нинди булуы ачыкладык.
Шуның белән бүгенге лайыклы хит тапшыруы тәмам. Дуслар, истә тотыйк. Кешенең бәхетле булуы да, бәхетсезлеге дә үзеннән тора. Һәр көнегез бәхетле булсын. Лайыклы хиттагы җырлар өчен тавыш бирергә онытмагыз. Исегезгә төшерәм, моның өчен Мәйдан каналының ВКонтактедагы рәсми төркеменә рәхим итегез. Бүген сезнең белән мин Дамин булдым. Пока-пока.